Росгвардияның мөһим дәүләт объектларын һәм махсус йөкләрне саклау бүлекләренә 75 яшь тулды. Мөһим дата уңайыннан ветераннарга хезмәттә аеруча зур уңышларга ирешкән хәрби хезмәткәрләргә юбилей медальләре һәм бүләкләр тапшырылды. Әлеге чара Росгвардияның Идел буе округы мөһим дәүләт объектларын саклау буенча Казан батальоны территориясендә узды. Тревога буенча туру, йөгерү, ату, һәр чак сафта булу. Ветераннар көндәлек әзерлек турында елмаю белән сөйли. Аларга мөһим дәүләт объектларын һәм йөкләрне саклау хезмәте җиңел бирелмәгән. Хәзер генә хезмәт көннәре турында хатирәләрне горурлык белән искә алалар. У нас от города Казани стрелковый полигон находился в 20 километров. Безнең ату полигоны Казаннан 20 чакрым ераклыкта иде. Без тревога буенча йокыдан торып, шушы урынга йөгереп уза идек. Анда 3 көнлек өйрәнүләр уздырып кайттык. Хәрби әзерлек системасы югары дәрәҗәдә булды. Хезмәттә барысы да бер тигез. Ир-атларга да, хатын-кызларга да таләпләр зур. 24 года в этом году будет, как я нахожусь в частях. Быел минем биредә хезмәт итә башлаганга 24 ел булды. Башта бик авыр иде, физик яктан күп чыгынырга туры килде. Тревога буенча йокыдан торып йөгерүләр, күнегүләр үткәрү өчен дә күп көч кирәк булды. Ир-атлар белән янәшәдә йөгерергә, пистолеттан атырга өйрәттеләр. Соңыннан күнектем. Атуны да бик яхшы билгесенә тапшыра башладым. 19 ветеран медальләр алды. Гамәлдәге хәрби хезмәткәрләргә дә бүләкләр тапшырылды. Киров һәм Мәскәү районнары иҗат коллективлары белән берлектә әзерләнгән концертта күңелләренә хуш килде. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Илдар Галәүетдинов, Татарстан яңалыклары.